Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани яфкаху каули амма бa'д. Башлыйк иншалла. Кем начар ишетә, якынрак килсен, яме? Әйдәгез, нәрсә турында сөйләргә микән сезгә? Нәрсә турында сөйлик? Хәер өләшү каян килеп чыкты микән? А? Хәер өләшү каян килеп чыкты микән? Хәер өләшү? Төбе иң менә акча, бу акча. Ул бит асылда бар ул садака бирү. Шуңа әйтәм, каян килеп чыкты микән төбе? Может, шунда әзрәк? Ну, төбе шунда, дин, диндә, асылы аның диндә. Ләкин гореф-гадәт итеп аны алганнар инде, әйе. Күрәмсең, кемдер башлагандыр теге мохтаҗларга өләшеп, өләшеп шулай. Һәм ул калган. Теге бик теге фәкыйрь, фукара, теге кыен, авыр хәлдә яшәгән заманнардан бәлкем. Аннан соң инде татар халкының хәле яхшыргач, ул гореф-гадәт булып калган. Шуңа күрә бүгенге көндә дә өләшәләр аны. Мәҗлестә мохтаҗлар утырмаса да, шулай бит. Гореф ул гореф. Мәҗлестә өләшү ул гореф-гадәт. Ә асылы ул мохтаҗларга садака өләшү ул ул динебезнең бер, әйтик инде, ныклы бер кануны, шулай бит. Аллаһ биргән малны башкаларга өләшү, тарату. Зәкят белән бергә бутап булмый аны, әйме? Юк, зәкят түгел ул, юк, ул хәер. Хәер ничек дип тәрҗемә итә? Бер яхшылык. Мәсәлән, мин сезгә яхшылык телим, бирәм 100 сум сезгә. Әйтәм, менә балаларыгызга яки үзегезгә бер нәрсә алыгыз, мәсәлән. Бу хәер. Хәер. Садака ул башка. Садакасын, садаканы сез инде, ничек дип әйтим, Аны бирергә тиешле дә дип әйтергә була. Аллаһ Раббыбыз бит әйтә, мохтаҗ кеше сезнең яныгызга килсә, ярдәм итегез дип, кунагыз дип аны, әйме? Менә шул. Хәерне сез ирекле рәвештә кемгә дә бирә аласыз. Мәҗлестә бай кеше утырамы, уртача хәлдә утырамы, кемне, кемгә дә бирә аласыз хәерне. Ул ирекле. Ә садаканы сез бирәсез кемгә? Мохтаҗлар, ниләр, мескеннәр, ятимнәр, авыр хәлдәге кешеләргә. Хәер белән садака арасы бар әйе. Бар аермасы әлбәттә, әйе. Менә сөйләп, белеп бетереп булмый. Аермасы бар әлбәттә. Ну шул нәрсә дип әйтим Бер тагын. дигән бар, хәер дә, садака да. Юк, юк, юк. Садаканы әйтәм бит, садаканы бирергә кирәк садака әһелләренә. Мохтаҗ кешеләргә асылда. Мохтаҗ, авыр хәлдә булучы, бурычлы кешеләргә, мәсәлән, әйеме? Өсләрендә бурычлары, зур бурычлары булган кешеләргә бирелә. Зәкят тә шулай ук. Ә хәер ул менә яхшылык эшләргә теләдегез, бирәсез. Шәкертләргә бирелә. Мәсәлән, анда белмим кемнәргә. Ә? Буталдык мондый белән болай булгач. Буталдык? Әйе, буталдык. Әйбәтләп сөйләмәсәң буталдык. Потому что Бу нәрсә? башта һәрвакытта да сәдака да хәер дә икесен дә. Аны әйтәләр алар, ялгышып әйтәләр, сәдака Менә дип. шул турыда безгә аңлатыгыз әйбәтләп. Карагыз, әгәр дә сез мәҗлескә фәкыйрь кешеләрне алып килсәгез яки мескеннәрне, шулай, мескеннәр яки фәкыйрьләрне алып килсәгез, мохтаҗ кешеләрне, Аларга, аларга бирәсез садака итеп. Садака. Чөнки алар аңа нәрсә? Мохтаҗ, шулай бит. Ә, ә, ә сез мәҗлескә чакырасыз туганнарыгызны. Туганнарыгыз сезнең үзләре үк әйтәләр, без садака әһелләре түгел. Хәер әһелләре түгел. Менә икесе бер булды бит инде, садака белән хәер, икесе бер сүз булды, шулай бит инде? Бер сүз түгел. Хәер ул әйтәм бит, ул бер яхшылык ниятеннән күрсәтә торган бер гамәл сездән, әйтәм бит. Өләшеп чыгасыз йөзәр сум туганнарга, менә туган, үзеңә бер нәрсә анда, белмим, мал, файдалы әйбер, шул, хәер. Ә садаканы бирәсез сез, әйтәм бит, мохтаҗ кешеләргә төркеменә. Мохтаҗларга бирәсез. Садаканы, садаканы алырга лаеклы кешеләргә. Юк. Аңа садака итеп бирәсез, садака. Ләкин кешегә акча биргәнче, аңа берәр нинди гыйлем бирү күпкә хәерлерәк. Ахирәт байлыгы, ахирәт малы бирү, шулай итеп. Ахирәте өчен файда китерерлек әйбер бирү, аның белән шулай гыйлемең белән бүлешү күпкә нәрсә яхшырак, шулай бит, иншалла. Ничек уйлыйсыз? Әйе, асылда шулай ул. Теге, чөнки гыйлемнең аның Аллаһ каршында кыйммәте бик зур. Мизанда да ул бик авыр, шулай. Әле акча мәсьәләсенә килгәндә, акчаны кеше үзе дә, бирүче дә ничек итеп бирә әле, шулай бит? Ул аңа әҗер була ала, ә була гөнаһ та язылырга мөмкин. Ничек итеп бирә? Аны аңа да карарга кирәк, әлбәттә. Кайбер кеше шулай булырга мөмкин, акчаны бирә, яхшылык эшләде бер яктан, икенче яктан аннан соң ул биргән акчасы өчен ул нәрсә эшли? Теге кешене ничектер кимсетергә мөмкин, тәнкыйтьләргә мөмкин. Искә төшерә, биргән идем бит мин сиңа, син хәтерләмисеңмени ди, бигрәк тә ара бозылгач, мәсәлән, әйме? Шулай була, Аллаһ Аллаһ сакласын. Шуңа күрә биргәнсең икән, оныт, шулай бит. Анис бабай. Бирәсез икән, аны онытырга кирәк ул яхшылыкны. Гомумән, бер үзенә күрә бер тыйнаклык булырга тиеш асылда да теге. Мөселман, әйе, бер тыйнаклык кирәк, иншалла. Бигрәк тә гыйбадәт мәсьәләсендә. Алайса, теге еш кына ишетергә була, кешеләр, мәсәлән, хаҗга барып кайталар да, инде бөтен менә нюансларын сөйлиләр инде, бөтен анда нәрсә эшләп беткән ул анда, нинди әйберләрне эшләгән ул анда. Асылда аны сөйләргә кирәк түгел инде, аны Аллаһ бел, Аллаһ белсен, шулай бит. Әллә кирәк кирәкме сөйләргә, ничек уйлыйсыз? Ташны барып үпкәнне сөйләргә кирәкме? Раил абый. Юк. Ансы шулай. Сез әйтә аласыз. «Э, кардәшем, менә шунда барсаң, таш янына килә аласың. Ләкин сак бул һәм китте китте мәгълүмат өчен. Ләкин әгәр дә шулай итеп сөйләргә, менә мин анда бардым, мин ун мохтаҗга фәлән сум ни бирдем, акча бирдем бит. Яки мин барып анда сугыша-сугыша кешеләр белән, әйме, барып ташны кочакладым, ташка тидем. Кирәк түгел, әлбәттә. Кирәк түгел. Сорыйлар икән, сез мәгълүмат итеп, әйе, әйтеп сөйлисез, сез тиешле аны сөйләргә, иншалла. Менә шундый э, эшне эшлисең, болай итәсең. Мәсәлән, без менә шуны эшләдек, моны эшләдек. Ләкин әйтәм, менә мондый нечкәлекләрен, менә ниндидер теге э, яхшылыкларны, хәсәнәтләрне, хәсәнәтләр турында сөйләү бик кирәкле булмас, иншалла. Чөнки кеше асылда бара анда. Аны аннан соңра да сөйләп йөрер өчен түгел, шулай бит. Ә Раббысына үзенең коллыгын күрсәтер өчен. Шулай бит, Әнәс бабай? Коллыгын күрсәтер өчен. Итагатен. Менә Расулебез алейхиссалату вәссәлам, мәсәлән, сорый иде, сәхабәләр өчен гыйлем сорый иде аларга. Шундый догалар кыла иде. Раббым алар, аларга, сәхабәләремә Коръәнне аңлауны бир дип, гыйлем бир дип. Менә шулай. Чөнки чын байлык асылда шул. Ләкин бүген ни, ни кызык, синең сөйләгән вәгазең, гыйлемең күп кешегә кирәк түгел. Һәм сине аңламыйлар да. Сөйли, сөйлисең җәннәт, җәһәннәм турында, фәрештәләр турында, шайтан турында. Сиңа карыйлар те әкият сөйләүчегә кебек. Шулай бит? Нәрсә сөйли бу диләр. Әйе. Әйе, кемдер сөйләшә, игътибар итми. Әйе, менә шулай. Менә шундый ни мөгамәлә. Син бит сөйлисең, ышанып шуңа, шулай бит, ышанасың син. Җәннәтнең, җәһәннәмнең барлыгын, Аллаһның барлыгын. Ни өчен шулай соң? Вопрос. Ни өчен шулаймы? Әйе. Чөнки аңлау юк. О, Аңлау юк. Наданлык. Ну, наданлык, әйе. Талашу сугышу да бөтен Әйе, әйе. Наданлык. Дөрес әйттең. Кеше кызыксыну. Әйе, наданлык. Кешегә, э, кешегә менә шушы аның тирәсендә булган әйберләр дә аңа җитә тора әлегә. Әлегә теге тәне сәламәт булганда, эше булганда, балалары, гаиләсе исән-имин булганда. Ул бара, кеше шуңа Авырлык юк. Авырлык юк, әйе, әйе. Теге әйтәләр бит психологлар, зона комфорта ди. Менә кеше үзенең хәлен үзгәртергә теләми. Менә аңа рәхәт бүген шулай, менә шулай яши. Ләкин Аллаһ Раббыбыз тарафыннан бирелгән сынауларның да бер хикмәте нәрсәдә? Кешене Аллаһ Раббыбыз этә, уята. Уянып ал әле ди. Шулай бит. Кемдер уяна, кемдер уянмый, шулай ук э, дәвам итә дип әйтик инде, шулай яшәвен, шушы үзенең дөньясында. Э. Шуңа күрә э, ә без сөйлибез, әйтәм бит, без сөйлибез. Безгә сөйләргә кирәк. Бездән көлсәләр дә, кимсетсәләр дә, ямьсез сүзләр әйтсәләр дә безнең хакта, без барыбер ул Аллаһның гыйлемен, Аллаһ турында сөйләргә тиешле. Чөнки матур итеп, әйе, әйе, күркәм ни белән әйткән бит инде Аллаһ Раббыбыз. Әйе. Диалог булгач. Кеше наданлык белән элементарный диннең ниләрен белми әле, әйеме? Аңа вәгазьдә тирәнрәк белем бирәсез, әйеме? Ул аңламый да утыра кеше белән сөйләшеп нитеп. Менә бер кеше әйтә миңа, нинди китап алдым әле, психология өйрәтәм ди. Туган, әйтәм, сиңа психология өйрәнергә, мин әйтәм, син бит элементарный әдәплелегең юк синең. Әз генә әйтәм. Кешегә рәхмәт тә әйтә белмисең. Башта мин әйтәм, элементарный әдәплелекне өйрән, аннан соң инде бу китапны укый башларсың, дидем мин аңа. Монда да шулай килеп чыга. Без менә йөрибез инде, Аллага шөкер, тыңлыйбыз, өйрәнәбез. Әгәр дә сез өстен сөйлисез икән, теге астагы бәләкәйдән башламый. Аңламыйча утырасың, кайтып китәсең. Әйе, әйе. Сорауга кыенсынасың инде. Кыен. Бүләргә ярамый бит сине. Юк. Ашта да шулай. Менә шушында ярый. Бүләргә ярамый. Юк, монда инде диалог барганда була хәл. Була. Әйе, шулай шул. Аннан соң беләсезме, теге кайчак кайчакта ну, үземне алыйм инде. Кайбер мәсьәләләрне аңлаткан вакытта теге югарырак теге гади кеше аңламый торган әйберләр турында аңлатабыз. Шул, шул мәсьәлә дә бар. Кеше фәкать кенә әйтеп бетерәм әйме, килә ашка килгәч тә корбан ашына. Лишь бы мә әтиең өчен дә өләшерсең әле. Өләш. Хәереңне. Биш багананың берсен дә үтәргә теләми, әйме? Аз гына да. Ну, хәерен бирә дә, ват рәхәтлек алдым хәер биргәч, ди. Мә әтиең өчен дә өләш. Бисмилласын да әйтми. Менә, менә шуларны аңлатырга кирәк төбеннән, аз-азлап башлап. Вәгазь укырга килгәч, муллага. Кичә генә менә Шулай. Ни, килгән. Садретдин бабай. Садретдин. Менә монда асылда күп кеше утыра, мәсәлән, менә беренче сафларда инде, инде мәчеткә күптәнрәк йөри торган кешеләр. Мәсәлән, аларга сезгә инде, мәсәлән, гади әйберләр турында сөйләсәң, сезгә кызык түгел. Сез ул хәдисләрне инде күптәннән ниткәнсез бит. Мәсәлән, гади әйберләр инде ул, мәсәлән. Уң кул белән ашау, эшләреңне бисмилләһ белән әйтү, ихлас күңелдән эшләреңне башкару, менә шундый гади әйберләр, шулай бит. Ләкин бу сез әйтик инде аеры дәресләрдә сезгә инде әйтик инде авыррак түгел, ә инде ә шундыйрак үзенчәлекле темаларга дәресләр алып барырга, сөйләргә кирәк вәгазьләрне. Ләкин менә җомга көнне, мәсәлән, күп кешеләр киләләр монда исламның исламның нечкәлекләрен белмиләр. Аларга кирәк инде әйе, гади телдә сөйләргә. Мәҗлестә дә нәкъ шулай ул. Теге космос турында сөйләмисең бит инде моны. Космос турында сөйләсәң аңламыйлар. Анда гади әйбер. Чөнки безнең әйтәм бит, халыкның шактый гына өлеше әйтәм бит, тәтәй кул белән дә ашый алмый, ашый ашамыйлар. Тәтәй кул белән ашарга өйрәтәсең менә шул. Өйгә уң аяк белән керергә өйрәтәсең менә шундый теге. Сабыйларны ул бит инде менә баланы тәрбияләгән вакытта 2 яшьлек, 3 яшьлек балага аңлатасың шул әйберләрне. Шулай бит инде, кызым, улым, уң аяк белән кер, өйгә бисмилләһ әйтеп аша, тәтәй кул белән аша. Бүгенге көндә без өлкән яшьтәге кешеләргә менә шушы элементар әйберләрдә. Кеше бит аны уйлый, ә ни хикмәт бар микән уң кул белән ашауда, а? Кеше уйлана бит инде. Аннан соң китә ул. Аннан соң кеше алга таба, иншалла, шундыйрак теге катлаулы темаларга да эзләнә башлый, шулай бит. Ә ничек анда менә ә дуңгыз итен ашарга ярамый? Ә ник ник алай? Менә ник алай дуңгыз итен ашарга ярамый? Ник менә ник процент тыелган, мәсәлән, бит китә китә кеше аннан соң үсә башлый. Иншалла, мәчеткә йөри башлый. Кайберләр аннан соң мәдрәсәләргә дә керәләр аннан соң. Шулай бит. Шулай кечкенәдән тотына иншалла. Шуңа күрә менә аны сөйләүче кешегә әлбәттә кешеләрне эләктерергә кирәк. Шулай бит. Менә нәрсә беләндер. Кайбер кешегә шушы уң кул белән аша диюең белән дә эләктерә аласың. Ә кайбер кешене баш, башка әйбер кирәк, мәсәлән. Шуңа күрә кызыктырырга кирәк. Кеше бит ул уйлана. Нәрсә өчен бу, нәрсә ди? Шуңа күрә менә шул сыйфаты белән кешене әйтик инде бу юлга дингә китерергә була, шулай бит? Кеше бит кызыксына ул. Күптән түгел генә шулай ел саен чакыралар инде безне. Полициягә барып э, вәгазь сөйлибез. Э, анда үзегез беләсез ничек инде авыр эш икәнен, шулай бит дигән. Алар анда тиле-милеләр белән дә эш итәләр, наркоманнар белән дә, бандитлар белән дә, эчкән кешеләр белән дә менә социумның нинди теге түбән төшкән катламнары бар, менә шулар белән алар эш итәләр. Ул бик эш авыр, шулай бит. Кеше бит инде үзе ныклы нәрсә түгел инде. Һәм менә алар менә шундый инде. Гомумән, беләсез, мин аларда ни э, мәчет мәчет бүлмәсе булдырыр идем. Бер хәтта бер э, Берәр хәзрәтне куерга кирәк анда, алар белән гел эш итәргә менә. Гел эш итәргә, гел Аларның психолог бар. Ну, психолог бит инде. Психолог Аллаһка чакырмый бит. Кешегә бит ул ышану, инану кирәк. Ышанырга тели. Сакральный әйберләр турында сөйлә, сөйләсәң кызык аңа кешегә, шулай бит. Һәм анда аларның әйтәм, шундый атмосфера, шундый. Алар бит э, менә шушы теге э, төрле кешеләр белән, начар кешеләр белән аралашкач, үзләре дә алардан менә шушы негативны, начарлыкны сеңдерәләр үзләренә карата. Шуңа күрә алар арасында Теге шушындый тормыштан туеп, үз-үзләренә кул салучылар да бар. Корал йөртәләр бит алар. Коралны әле мин элек уйлый идем, алар әле барып сдавать итәдер дип. Юк икән, өйдә өйдә коралны ни саклыйлар икән үз өйләрендә. Һәм шунда әйтәм бит, дөньясыннан туйса кемдер башына атырга мөмкин. Андый очраклар ел саен булып тора. Әйе, һәм менә шулай, машалла, чакыралар инде безне бераз аңлатырга, бераз кермәсме, сеңмәсме. Чөнки анда аларның әйтик инде командирлары да әйтәләр теге менә барыбер дә Аллаһка ышанган кеше белән сөйләшүе нирәк, җиңелрәк теге, аны нәрсә аңлатырга була, ул аңлый, шулай бит. Ә менә кем ди ни в Бога, ни в черта не верит дип әйтә, андый белән аңа андый кешегә бер нәрсә дә аңлатып булмый. Бик авыр. Аның өчен чөнки яхшылык, начарлык аның менә шулай буталган. Ә дин бит ул шундый бер юл, шундый бер һәр нәрсәне төгәл итеп күрсәтә. Хәләлне хәләл итеп, харамны харам итеп, шулай бит. Кайчан? Әйе, әйе, шундый нәрсә. Шуңа күрә шундый нәрсә, шундый нәрсә дип әйтим инде. Бик кызыклы контингент, бик кызыклы контингент. Бигрәк тә безнең дөньяда, илдә генә түгел, дөньяда әйтәм бит, нәрсә Ну, безгә мөселманнарга карата шундый ни карыйлар теге менә ничек дип әйтим инде менә ышанычсыз кешеләргә кебек шулай бит теге менә мөселман бит инде бүген терроризм белән ислам ул бер ни итеп ясадылар аны шулай бит теге ләкин аңлатасың нитәсең әлхәмдүлилләһ кешеләр барыбер дә аңлый кичәге әйтәм бит булган туп-тумана кәферләр Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбызның һидаять юлын күрсәтүе белән дингә киләләр. Шулай бит, үзләрен табалар, аларга бу дөньяда, әйтик инде, бер дөньяның ямен, тәмен сизә башлыйлар, әлхәмдүлилләһ. Менә шул. Теге алар баштан тыңларга теләми инде. Нәрсә инде бу килә анда? Анда атакай килә, атакайны чакыралар. Христианнардан инде әйбәт. Һәм килә инде ислам, исламнан бер хәзрәтне чакыралар, безне чакыралар инде. Атакай чыга, сөйли боларга бесы черти дип, тегеләр инде гади кешегә аны аңлар, ул әйберләрне аңлату кыен. Ул әгәр дә аңа ышанып бетмәсә, ул әйбит, ул, ул көлә аңардан. Ул әйберләрдән көлә. Бу нәрсә бу безгә бала-чагаларга кебек нинди бесы черти турында сөйли дип шулай бит. Аны аңлый кем генә? Ышанган кеше генә, шулай инанган кеше. Менә Коръәндә нәрсә бар? Аллаһ Раббыбыз ул җеннәр дип әйтә икән, бесы черти дип әйтә икән, без нәрсә эшлибез? Кабул итәбез. Безнең бармы? Әйе. Кичә генә мулла укыганда ишекләрне ачып куелды. Туалет ванна ишекләре. Кырган керсен диде, җеннәр чыгып качсын диде. Ачып куйдылар туалет ишекләрен, ванналарны. Укыганда. Әйтәм, ничек буласың инде? Монда җеннәр түгел микән, шайтаннар микән? Монда шайтаннар чыгып качалар. Әйтәм, ишек бикле бит. Ансы да бар, шаяра да бар. Мәчеттә дә шайтаннар тора. Бер-беребезгә кысылып утырырга тиеш шайтан кермәсен. Ансы да китте, хәзер сөйләшеп инде. Хәзер инде бер дус монда мине төзәтте. Әйтәм, арага шайтан керә, дигәч инде, син ди, нәрсә сөйлисең ди, аны әйтәләр инде ди, кысылып басырга кирәк ди. Шайтан безнең ди, канда, тамырларда йөзә ул ди. Син шуны бел ди. Шайтаннан һәрвакытта да котылып булмый ди, гел догаңны укып йөрергә кирәк ди. Шайтан безнең үзебездә йөзә ул ди башлады. Мине аңлата шул. Дус итте. Менә. шул турыда бер-ике сүз сөйләп кит әле. Шулаймы, өйдә мәчет ул шайтан ди. Күп, мин әйтәм, бөтен кеше намаз укый, ничек соң анда шайтан тулы мәчетләр? Безнең инсе арасына керә. Нәрсә дип әйтим? Шайтаннар азан әйткәч, Коръән укыгач, алар аларга Коръәнне азанны тыңлау бик авыр. Алар качалар диелә хәдистә Расулыбыз алейһиссәлам әйткәнчә, шулай бит. Ләкин азан азан әйткәннән соң алар килә ала. Бәлки шул турыда әйтәр, әйтәдер пәйгамбәребез алейһиссәлам. Баса, нитә, кеше арасында йөри башлый, комачаулый. Алар шундый нәрсә бит. Алар арасында да бар көчлеләре бар, зәгыйфьләре бар. Шуңа күрә йөри. Алар ул шайтанның һәм бер риваятьтә әйтелә, бер үзенең угылларын ул куйган. Мәсәлән, берсен куйган, тәхәрәт алганда кешене нитә, вәсвәсә кылып, бутарга тырыша. Бер угылы аның намаз вакытында безнең өстебездә эшли, шулай бит. Үзе безнеке эшли. Ләкин алар зыян итмәс өчен кешегә даим уку, уку кирәк, уку. Галимнәребез шулай дип әйтәләр. Кем кем гел-гел Коръән укый, Коръән белән бәйле, аңа шайтаннар зыян итә алмас. Аның каны буенча йөри алмас. Асылда Аллаһ Раббыбыз аларга безгә кан буенча безгә зыян салуны аларга тыйды, шулай бит? Ярамый асылда. Ләкин алар менә кешегә кереп, кан ни буенча йөреп, кешеләргә зыян салалар. Шуңа күрә аны кертмәү кешенең үзеннән тора. Кемдер кертә, хәмер белән, теге әйбер белән, бу әйбер белән гөнаһ кылып. Ә кемдер үз өстендә эшли, тырыша, зикердә, аны кертми, шулай бит. Күңелендә булырга тиеш. Әйе. Менә ул шулай киләсең дә, менә кайчакта кешеләр әйтәләр, хәзрәт, менә Коръән укы, сорыйсың, нәрсәгә чакырдыгыз безне? Менә Коръән укыйсың да хәр, өй чистара. Освещать итәсез диләр. Шулай инде күпчелек кеше. Ләкин мин килермен, укып китермен. Мин китәчәкмен, иншалла. Ләкин өй хуҗалары ничек тормышларын дәвам итәчәк? Шун, шунсыннан тора. Әгәр дә алар өйләрендә сәлам әйтеп кермиләр икән, бисмиллаһ әйтеп кермиләр икән, өйләрендә намаз укымыйлар икән, Коръән укымыйлар икән. Хәмер керә икән, әй, анда талашалар икән анда. Анда фәрештәләр түгел, шайтаннар гына ияләшер дә, аларга андый урында яшәү нәрсә, рәхәт. Шуңа күрә кешеләрнең үзләреннән тора. Ләкин күпчелек кеше уйлый инде, менә хәзер бабай хәзрәт килә дә, укый да, бер елга гарантия бирә кебек, тыныч яшәрләр дип. Алай түгел. Әйтәм бит, азан әйттең, алар качтылар, ләкин аннан соң нишлиләр алар, анда рәхәт булса тагын? Кире кайталар. Чөнки өй хуҗалары андый тормышны алып бармый, шайтаннарны куа торган тормышны. Ну, бигрәк тә туалетны ачып кую, менә ансын инде мин аңламыйм инде. Туалеттагыларың булса да инде ник дияләр алар. Бәләкәй генә безнең арада урын калды. Анда шайтан керә, бер кеше килеп, менә безне этеп болай иттереп, мине этеп, кысылып намаз укырга тиеш дип әйтә. Без бит инде беребез тора, беребез баса дигәндәй. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан Расулуллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан Расулуллаһ. Хәйя аляс-салаһ. Хәйя аляс-салаһ. Хәйя алял-фәлах. Хәйя алял-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Хакыйкатьтә Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә бар һәм бер һәм сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа алейһиссалату вәссәлам ул Аллаһның колы һәм илчесе. Кадерле дуслар, мөхтәрәм җәмәгать, иншалла без сезнең белән бүген без сезгә сөйләрбез кешеләрнең үзара дус-тату яшәүләренең мөһимлеге турында. Аллаһ Раббыбыз безне, үзенең колларын бар итте, кабилә-кабилә итеп, халыклар итеп яраттым дип мин сезне дип әйтә. Сез бер-берегезне белер өчен, ягъни аралаш, аралашыр өчен, ниндидер сәүдә эшләре булсын өчен, алган гыйбрәтләр белән, алган гыйлем белән бер-берсе белән бүлешер өчен, мәсәлән, шулай бит. Һәм шулай була, нишлисең, тарихыбызда андый э, вакыйгалар бик күп булды. Э, кайбер халыклар арасында менә шундый э, ыгы-зыгылар, фетнәләр барлыкка килә. Бер милләт икенче милләтне сөйми башлый. Берселәре үзләренең зәңгәр каны турында сөйли башлый. Үз, иң үзенчәлекле, иң яхшы, иң хәерле милләт икәнен аңлата башлый, шулай бит. Инде аңлыйсыз, кемнәр турында әйтәм, сөйлим. Ләкин Аллаһ Раббыбыз безгә динебезне дә, исламны шуның өчен дә бирде, бөтен нәрсәне дөрес итеп аңлар өчен, белер өчен. Шулай бит, чөнки кеше Үзенең анализы белән генә дөреслеккә, хакыйкатькә, кызганыч ки, ирешеп бетә алмый. Кеше ул һәрбер хәлне, хәтер, хәзер һәрбер нәрсәне, ситуацияне үзенчә аңлый, шулай бит. Менә монда да күпме кешеләр бар, бер үк мәсьәлә турында да мөселманнарның үз фикере бар, шулай бит. Ниндидер гади эшләрдә дә. Югыйсә динебездә менә бер төрле генә эшләргә кирәк аны, ләкин мөселманнар арасында бу мәсьәләне төрле күз белән күрү проблемасы бар. Нишлисең, без кешеләр. Шуңа күрә андый проблемалар килеп чыкса, без кайда юнәләбез, кайдан шушы мөшкеллекне, проблеманы чишү юлын эзлибез, әлбәттә, Аллаһның китабыннан. Һәм Расулебезнең алейһиссалату вәссәламнең сөннәтеннән. Шулай бит, чөнки аның сөннәтендә дөньяви, дини, рухи практика бар, мисаллар күп. Шулай бит. Чөнки ул безгә аны тәҗрибәдә күрсәткән. Менә. Һәм без әйттек, э, менә шундый проблемалар бар. Әле менә кызык кына булды әле бүген дә менә шул Менә шунда мәчеткә бу залга менеп барам, бер кардәш мине күрде дә ди. Хәзрәт ди, синең бит күлмәгең Американыкы, Америка ясый аны ди. Менә. Инде куркам, әйберләр дә киергә, нинди тәнкыйть кенә ишетмисең монда. Күлмәгем Американыкы икән монда. Теге аңлашыла инде, Америка ул Американы бүгенге көндә хурлыйлар, нитәләр. Ләкин нишлисең? Америка бүгенге көндә Третий Рим иң көчле дәүләт. Шулай бит. Шуңа күрә инде аның киемнәрен киябез, аларның машиналарын да яратабыз. Йөрибез аларның машиналарында, башка төрле нәрсәне. Ләкин асылда безнең Америкага карата нәфрәт булырга тиешме, юкмы? Юк, әлбәттә. Монда беләсезме, ул әгәр дә Американы гына карасак, анда мөселманнар үзләрен безгә караганда бәлкем дә иреклерәк хис итә, шулай бит? Анда проблема юк. Нью-Йорктагы Нью-Йоркта ничә? 140 мәчет бар. 140 мәчет. Кимсетәләрме шуңа күрә анда мөселманнарны? Юк, анда телисең икән, яулык бәйлисең, нитәсең, шулай бит. Башка мәсьәлә, әлбәттә, ул илнең э, сәясәте. Әйе, без ул сәясәтне, әлбәттә, кабул итә алмыйбыз. Ул яктан без алар безнең дошманнар, әлбәттә, идеология буенча. Шулай бит, чөнки кызганыч ки, шул ук Ближний Востокта да бөтен теге сугышны, мөселман кардәшләребезнең кан коюын алар башлап җибәрә гел, шулай бит. Ул, ул яктан менә шулай. Ләкин асылда теге мин шәхсән Америка халкына бернинди дә теге претензиям юк. Алар гади халык безнең кебек үк. Алар мөселманнарны безне бөтенесе дә булмаса да, асылда яраталар, шулай бит. Чөнки без бары, барыбер дә ышанычлы кешеләр, әлхәмдүлилләһ. Алар әле шуңа дәлилләр күп интернетны ачсагыз, яклыйлар мөселманнарны, шулай бит. Менә Бик кызыклы теге социаль экспериментлар ясыйлар, анда бер канал бар инде шул. Ютубта бар анда. Э, экспери социаль экспериментлар ясыйлар анда менә шулай итеп. Ничек мөселманнарга нинди реакция булыр микән дип алар. Ну, төрле кызыклы. Һәм анда гади Америка халкы мөселманнарны яклый. Чөнки шундый җәмгыять анда, шулай бит. Анда бөтенесе тигез. Менә шулай булырга тиеш тә, бөтен кеше тигез. Шулай бит. Исламда да шулай бит асылда. Теге бу кеше хәтта мөселман дәүләтендә башка нация кешеләре яшәсә дә, башка, белмим, дин э, э, әһелләре яшәсә дә, нәрсә бөтенесе тигез асылда, шулай бит. Беркемне дә, беркем дә кимсетми. Мөселманнар киресенчә аларны бөтенесен дә яклыйлар, әлхәмдүлилләһ. Шулай бит. Теге кичә бер әйбер сөйләделәр шундый. Әйтәм бит, шундый пропаганда бар, мөселманнар начар, начар дип, ләкин син шулай дип сөйләделәр. Бер бу христиан рухани яза. Менә елга бер тапкыр э, Иерусалимга ут алып киләләр, беләсез, әйме? Ут алып киләләр. Ул утны үзеннән үзе яна диләр инде, әйме? Шул мәсьәлә. Һәм ул чиркәүгә гроб Господень дип аталамы, гроба Господня, храм гроба Господень, нәрсә шундай атала. Бөтен менә христианнарның нинди төрле вәкилләре бар, алар шунда җыела, әйме? Һәм безгә ди, шулай дип әйтә инде ул, менә шундый үз күзләрем белән ул атакай сөйли инде. Яһүдиләр безгә төкерәләр ди менә шулай. Төкерәләр ди менә шулай, өстебезгә ди менә шулай. Һәм бу кеше әйтә, ну, яһүдиләрнең нәсараларга карата мөнәсәбәтен без беләбез. Алар кемне? Гайсә пәйгамбәрне кабул итми, шулай бит, пәйгамбәр итеп. Һәм бу рухани нәрсә дип әйтә? Бу вакытта мин ди нәрсәне төшендем, ди, аңладым, әле мөселманнар безгә дуслар икән дип. Шулай бит, әле мөселманнар безгә дус икән ди. Мөселманнар яһүдкә дә, христ, э, насарага да, христианга да йөзенә, өстенә төкермибез. Шулай бит, төкерми. Юк. Аллаһ Раббыбыз күрсәтә, э, Коръәндә дә аларны кем дип әйтә? Кем дип атый? Кем дип атый? Китап әһелләре ди. Әһлүл китап. Шуңа күрә асылда карасак, без иң толерант э, өммәт. Иң толерант өммәт, иң толерант халык. Шулай бит. Шуңа күрә безнең динебездә башка без теге асылда карамыйбыз кешенең э, теге нәрсәсенә, э, милләтенә, шулай бит. Ул мөселман икән, әлхәмдүлилләһ, ул безнең кардәшебез. Безнең динебездә түгел икән, без шулай ук аның белән э, сугышып ятмыйбыз, шулай бит. Әгәр ул безгә яхшылык күрсәтә икән, без аңа карата да әлбәттә яхшылык күрсәтәбез. Кирәк булса, аны саклыйбыз да, шулай бит. Әйе, менә шулай дип әйтәләр дә, менә бүгенге көндә әйтәм бит, еш кына мөселманнарны шундый ямьсезләтеп күрсәтәләр, хәтта мәсәлән, мин шулай дип әйтим, әгәр дә мин урамнан барамын икән, һәм анда ниндидер бер кешене үтерәләрме анда, кимсетәләрме, шулай бит, мин аны барып яклаячакмын, хәтта мине үтерсәләр дә. Шулай бит, хәтта мине шул сәбәпле үтерсәләр дә, Чөнки мин беләм, аны бу хәлне ничек итеп кабул итәм, ул да, ул бәндә дә кимсетелгән, ул да Аллаһның колы, шулай бит. Һәм мин килеп сорамыйм, так, туктагыз әле, бу кешене кыйнамагыз, тимәгез, таламагыз. Баштан сорыйм әле аның дине нинди икәнен, алай сорамыйбыз бит инде, шулай бит. Аның милләтен белмибез бит. Юк, мөһим түгел аның милләте дә, дине дә. Аны барып нишлибез? Булышабыз, коткарабыз аны үлемнән, төрле зыяннан, бандитлардан, кемнәрдән монда. Чөнки безне динебез аңа чакыра, шулай бит. Менә ул ислам, менә шундый ул. Шундый ул ислам, матур ислам. Динебез шундый гүзәл, матур, машалла. Һәм Аллаһ Раббыбыз Субхана ва Тааля Коръәндә әйтә, эй мөэминнәр, бер кавым икенче бер кавымны кимсетмәсен. Бик аңлашырлык сүзләр, гади сүзләр шулай. Бер кавым икенче кавымны кимсетмәсен дип әйтә. Ул кимсетелгән кавымның кимсетә торган кавымыннан яхшырак булуы ихтималдыр дип әйтә. Шулай ук дип әйтә Аллаһ Раббы, шулай ук хатыннар икенче хатыннарны кимсетмәсеннәр. Бу Аллаһ Раббыбызның сүзе, бу Айдар хәзрәтнеке түгел. Әйтмәгез монда Айдар хәзрәт тагын хатын-кызларны кимсетә дип. Юк, Аллаһ Раббыбыз әйтә. Кимсетелгән хатын кимсетүче хатыннан яхшырак булуы ихтималдыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Аңлашыла бит? Вә дин кардәшләрегезне гаепләп кимсетмәгез ди. Дин кардәшләрегез турында әйтә, шулай бит? Кардәшләр арасында булган мөгамәлә турында. Вә бер-берегезгә яман исемнәр илә дәшмәгез. Андый бер проблематика бар шул бездә дә. Мөселманнар арасында бер-берсенә карата ниндидер кушаматлар тагу, болар мондыйлар, болар тегендиләр. Бүген менә бер, әйтик инде, кардәш миңа яза, бер икенче җәмәгатьтән булган кешеләрне бер ямьсез сүз белән әйтте. Менә шундый проблема бар ул бүгенге көндә. Юк. Беләсезме, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә нәрсә дип әйтте? Сез бөтенегез дә кардәшләр дип әйтә. Һәм кызганыч ки, бүгенге көндә күпчелек мөселманнар бу аятьне аңлый алмый, төшенеп бетә аңламый, төшенеп бетми. Төшенергә теләмиләр дә, чөнки арадан кем узган? Шайтан узган. Шайтан узган да фетнә купкан, шулай бит. Дуслык юк. Ә безнең Раббыбыз әйтә, сез ди кардәшләр, шуңа күрә кардәшлек муамәлә, муамәләсе дә ул булырга тиешле. Кардәшеңә елмай, аңа карата э, теге яхшылык йөзе белән күрсәт, шулай бит. Хәтта ул сиңа начарлык эшләсә дә, э, аңа киресенчә нәрсә яхшылык белән күрсәтергә кирәк, җавап кайтарырга кирәк, субханалла. Бүгенге көндә Бусы мондый, бусы тегендей. Бөтен һәрберсенең, әйтәм бит, үзләренең байрагы, берсенеке кара, берсенеке яшел, берсенеке ак төстә. Һәрберсе үзләренең исключительный булулыгы белән мактаналар, шулай бит. Һәм оныталар, без бер бөтенебез дә Аллаһ Раббыбыз каршында тигез, субханалла. Без Аллаһның коллары, шуңа күрә без дус булырга тиешле. Бар ул. Кимсетү, ямьсез кушаматлар кушу, әйтәм, кызганыч ки, менә шулай. Бәлки Аллаһ Раббыбыз безгә э, менә иркенләп ислам буенча яшәргә дә бирмидер, бәлки э, шул сәбәпледер. Без үзара да монда дус түгел, шулай бит. Үзара дус булмагач, шуннан безнең бөтен проблемалар башлана да, җәмәгать. Дәвам итәбез һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, мөэмин булганнан соң фасыйк исеме ни яман исемдер дип әйтә. Фасыйк исеме, ямьсез исем, ни яман исемдер ди. Бу эшне эшләүчеләр тәүбә итеп төзәлмәсәләр, бу эшләрне эшләгәннәр тәүбә итеп төзәлмәсәләр, алар залимнәрдәндер дип әйтә. Залимнәрдән. Менә беләсезме, ул бик куркыныч. Менә кыямәт көнендә һәрбер кешеләр төркем-төркем булачак, шулай бит? Һәм аеры бер төркем булачак залимнәр. Тираннар, кешеләрне рәнҗеткәннәр, ә монда керә теге аны корал белән генә үтерүчеләр түгел, ә хәтта сүз белән дә кыерсытканнар, кимсеткәннәр. Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Ва ла язиду залимина илля хасара." Залимнәрнең хәсрәтеннән башка бер нәрсәләре дә артмый дип әйтә. Залимнәрнең нәрсәләре гел хәсрәтләре генә арта дип әйтә. Шуңа бик куркыныч. Залимнәрдән дип язылыр, язылачак кешеләр бар, Алла сакласын. Шуңа күрә телгә бик, бик игътибарлы булырга кирәк. Ничек итеп менә дин кардәшеңне кимсетмәскә? Чөнки без беләсезме, һәрберебезнең һәрберебезнең Раббыбыз бар. Мин, мәсәлән, кемнедер кимсетәм икән, ул вакытта белергә кирәк, ул ул кеше, мин кимсеткән кеше, әй бит. Аның яклы Аллаһ. Аның яклы Аллаһ. Ә минем Аллаһ белән проблема буларга булуын телимме мин? Юк. Миңа ул проблемалар Аллаһ белән кирәк түгел. Шуңа күрә проблема кирәкми икән, Аллаһның колын да кимсетергә ярамас, шулай бит? Менә шул. Аңлашыла, кайчакта була, нәфескә биреләсең, котырынасың, шулай бит? Ләкин нәфесне шуңа күрә дә тыярга кирәк, иншалла. Дәвам итик. Аллаһ Раббыбыз безне кешеләрне, әлбәттә, үзара дус, тату, матур яшәр өчен инде бар итте, яратты, ләкин бу дөнья бүгенге көндә дуслык юлы буенча бармый шул. Бу Аллаһ Раббыбызның шулай бер тәкъдире, шулаймы? Ул тәкъдир ул. Ләкин без шуңа да мөселманнар хәерле өммәт, иң яхшы өммәт шушы хәлне үзгәртер өчен. Һәм Аллаһ Раббыбыз шулай ук Коръәндә әйтә, Хуҗурат сүрәсенең 12 аятендә, Эй мөэминнәр, күп гөманнан, гөман ягъни инде ул э, уй-фикерләр йөртүдән, күп уй-фикерләр йөртүдән сакланыгыз дип әйтә. Тәхкыйк бәгъзе гөманда гөнаһ бардыр дип әйтә. Начар уйлаудан кешеләр хакында э, гөнаһ бардыр дип әйтә. Вә кешеләрнең гаепләрен тикшермәгез, кеше гаебен эзләмәгез вә бәгъзегез бәгъзегезне гайбәт кылмасын, дип әйтә. Тикшермәгез, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шуңа күрә кешенең нинди күлмәк кигәнен, нинди ыштан кигәнен монда һәм менә бүгенге көндә Кытай тарафыннан бик нык безнең дин кардәшләребезне кимсетәләр, шулай бит? Ләкин күпчелек кешеләр менә монда да Кытай түбәтәйләрен йөртәләр, шулай бит? Проблема бар микән? Проблем, проблема юк, иншалла. Мәсәлән, Рәсүлебезнең алейһиссалату искә алсак, аның аңа вакытында бүләк иткәннәр иде бер чапан. Ну, чапан дип әйт, күлмәк. Һәм ул күлмәкне алып килгәннәр аңа Византия иленнән, Византия. Ә Византия әйтергә кирәк, бүгенге көннең менә шушы теге Шам җирлегенә Расулебез алейһиссәлам вакытында хуҗа иделәр Византия кешеләре, римлылар. Шулай бит? Хәтерләсәгез тарихны, алар да оккупант иделәр ул вакытта. Ләкин пәйгамбәребез алейһиссәлам ул күлмәкне кия иде. Бернинди проблема юк иде. Ә шундый тәнкыйть бар, әйе, теге, мәсәлән, кеше хаҗга барып кайта, хаҗда бит инде төрле милләтләр, сиңа ниндидер кызыклы формалы түбәтәй кемдер бүләк итергә мөмкин, яки үзең алып кайтасың ниндидер э, кызыклы түбәтәй, африкан, африканнарныкы кебек, шулай бит. Э, шуны киеп йөрисең инде, ягъни шунда да тәнкыйтьләр бар. Бу бит татарныкы түгел ди. Ну, булсын, ну, башка милләтнеке булсын, ләкин без бит кардәшләр, әйтәм. Без ул әйберләрдән өстен. Шуны аңларга кирәк, дус булырга кирәк, иншалла. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, тагы кабатлап ки, вә кешеләрнең гаепләрен тикшермәгез ди, кеше гаебен эзләмәгез ди, вә бәгъзегез бәгъзегезне гайбәт кылмасын ди. Берселәрегез, ягъни икенчеләреннән гаеп эзләмәсен дип әйтә. Шулай бит, гайбәт кылмасын ди. Әллә сезнең берәрегез үлгән кардәшенең итен ашауны сөярме дип сорау бирә Раббыбыз. Сөярме ди. Сез әлбәттә аны мәкрух күрерсез дип әйтә, ягъни ямьсез, чит гамәл итеп күрерсез әлбәттә дип әйтә Раббыбыз. Гайбәт сөйләүне дә нәкъ шулай ук чит әйбер итеп мәкрух күрегез дип әйтә, тыелган әйбер итеп күрегез ди. Аллаһыдан куркыгыз ди, гайбәт эшләреннән тәүбә итегез ди. Тәүбәгә чакыра безне Раббыбыз. Шиксез, Аллаһы тәүбә итеп төзәлгән кешеләрне гафу итүче вә рәхимледер ди. Шуңа күрә иң мөһиме, әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать, Ул да Аллаһ Раббыбызның сүзе. Менә аның сүзенә, әмерләренә иярү. Ә үзебезнекен, нәпсебезнекен менә шулай аяк астына салып таптау. Менә шулай. Әйе, хисләребезне дә артык эмоциябезне алабыз да аяк астына менә шулай куябыз, шулай бит. Шулай эшләмәсәк, ул вакытта без шайтанның юлыннан э, бара алабыз. Ә шайтанның юлы нәрсә? Нинди юл буенча китте ул? Тәкәбберлек юлы буенча, шулай бит. Һәм мәңгелек үзенә җәһәннәмгә путевка алды, шулай бит? Мәңгелек. Безгә кирәкме ул? Әлбәттә, кирәк түгел. Иннәһу ләкум адуввум мубин. Аллаһ Раббыбыз менә шушы Аллаһ Раббы менә ничек матур итеп әйтә, субханалла, менә шушы аятьтә дә, шушы сүзләрдә ничек матур итеп әйтә, дошман гына дими бит. Дошман гына дими. Ә? Мубин ди, ачыктан ачык. Ачык, явный дошман менә, явный дошман менә. Дошман гына дип әйтми, шулай бит? Ә ачыктан ачык дошман дип әйтә. Шул матур, машалла. Шуңа күрә бу э, менә әйтәм бит, башкаларны сөймәүдән, нитүдән менә шундый бер тәкәбберлек килеп чыга. Ә, без беләбез, кальбендә тузан бөртеге кадәр дә тәкәбберлеге булган кеше кайда кермәс? Җәннәткә кермәс, шулай бит. Алла сакласын. Шуңа күрә без бер-беребезне, мөхтәрәм җәмәгать, яратыйк. Әйе, без бөтенебез дә төрле, төрле халыкның төрле Аллаһ Раббыбыз биргән менталитеты бар. Берселәре шундый, берселәре мондый. Кемнәрнедер сөеп бетермисең, кемнәрнедер яратып бетермисең. Әмма алдан әйткәнемчә, безнең Коръәнебез бар. Аллаһ Раббыбыз безне бер-беребезне яратырга чакыра. Яратырга чакыра. Һәм әгәр дә элек андый ямьсез хәлләр булган булса, тәүбә итәргә чакыра. Шунсы мөһим. Шуңа әгәр дә бу дөньяда менә шушы әйберләрне аңласа, ул вакытта, әлбәттә, сугышлар, төрле фетнәләр, конфликтлар булмас иде, иншалла. Менә шушы әйберләрне без сезгә, иншалла, аңлатырга теләдек тә. Аллаһ Раббыбыз үзенә якын булырга насыйп әйләсен. Әлбәттә, инде үзебезнең тырышлык белән. Шуңа күрә кардәшләребезне рәнҗетмик, алар хакында гайбәт таратмыйк, ямьсез әйберләр, ямьсез әйберләр сөйләшмик. Башка өммәтләргә, башка җәмәгатьләргә үрнәк булыйк. Һәм менә Аллаһ Раббыбыз үзенең китабында кушкан, кушканча гамәл кылыйк, аның буенча яшик. Башка кешеләр безләргә карап соклансыннар һәм дә ул да аларга безнең динебезгә килүгә бер этәргеч булса иде, сәбәп булса иде. Шуңа күрә дә онытмагыз, җәмәгать, сезнең һәрберегез дә ислам вәкиле, ислам вәкиле. Кайвакытта менә шундый сүз ишетәсең, дин әхеле дип, аны дин әхеле дип имамнарга, мөәззиннәргә, мөфтиләргә генә әйтү бик үк дөрес булмас. Сез һәрберегез дә дин әхеле. Сез һәрберегез дә дин әхелләре. Сезне, сезгә карап, нәрсәгә карыйлар? Исламга, дингә карыйлар. Сез бөтен җирдә кая гына барсагыз да исламны күрсәтәсез. Исламның, ислам диненең консуллары сез. Шулай бит? Күркәм мисаллары, машалла. Шуңа күрә сезгә карап та башка кешеләр, әйтәм бит, исламны күрсеннәр, теге кешене түгел. Чөнки кеше ул кимчелекле, ләкин динне, исламны күрсеннәр. Практикада, тәҗрибәдә, шулай бит, машалла. Менә шулай булсын иде. Аллаһумма салли аля сейдина محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سميع الدعاء. الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.